الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. Derslerimizni davom etamiz. Ham biz o'tgan darsda olgan eng zo'r gunohlarning birisi Alloh qarshida endi eng qo'rqinishi, eng zulmlisi deganda u Allohga tengdoshlik qiluv. Ya'ni Alloh bilan bir ratdan butun ilahlarga ibodat qiluv. Ham kim tavbasiz o'la ekan shu gunohdan endi Alloh taolo buning o'rnini mangulik jahannam deydi endi. Qolgan gunohlarni Alloh taolo tilasa afu etam deydi. Ham bugungi darsimizda сөйләшербез икенче дәрәҗәдә булган, икенче урында торган инде зур гөнаһ. Ул кеше үтерү. Ягъни хаксыз кешенең инде канун кую һәм аның җанын алу инде. Чөнки кешене Аллаһ Тәгалә бар иткән, бу дөньяга яралткан һәм ул гына хаклы аның җанын алырга. Бүтән бер кешенең дә хакы юк инде. Кешенең бер сәбәпсезгә, бер хаксызга аның канун куер, аның җанын алырга, ягъни үтерергә. Менә бу кеше үтерү ислам динендә иң куркыныч гөнаһларның берсе булып тора, кешеләргә карата кылган гамәлләрдән инде. Инде Аллаһка тиңдәшлек кылу, аңладык, ул илаһыбызга карата кылган гөнаһ. Ә кешеләргә карата кылынган иң куркыныч гөнаһ ул кеше үтерү булып тора. Чөнки кеше бер-берсе белән аралашып яши җәмгыятьтә, бер-берсез яши алмый ул, төрле эшләр эшләгәндә, төрле мөнәсәбәтләр кылганда, берәр низаг чыгып инде килешеп бетмәү аркасында яки бер-берсен инде дөрес аңламау аркасында сугышып китеп инде һәм анда берәр корал алып бер-берсенә тән җәрәхәтләре ясап үтерергә мөмкин инде. Һәм менә кеше шушындый вакытта да уяу булырга тиеш, әгәр дә инде кешене үтерә икән, аның артыннан инде нинди каты газап буласы. Һәм Аллаһ субхану ва тааля бик күп аятлар һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям бик күп хадислар килә шушы хаксызга, нахакка кеше үтерү турында инде, кеше җанын алу турында инде. Иң беренче аят Ниса сүрәсенең 93-нче Ниса сүрәсенең 93-нче аяты булып тора. Аллаһ субхану ва тааля әйтә: "Ва ма юктал муъминан мутааммидан фаҗазауху җаһаннаму халидан фиха ва гадибаллаһу алейхи ва ла'анаху ва адда лаху азабан азима." Аллаһ субхану ва тааля әйтә: әгәр дә бер кеше ди, аңлы рәвештә белә торып ди, берәр мөмин мусульманны үтерсә ди, аның җәзасы ди, тәмуг ди, ягъни җәһәннәм булыр ди. Һәм ул анда ди, мәңге калыр ди. Һәм ул үтерүчегә Аллаһ ачулы булыр ди, аның ләгънәте, ягъни каргышы булыр ди. Һәм аңа инде бу кешегә зур газапны әзерләде ди. Менә бу аят инде безнең төп дәлил булып тора. Берәр мөмин мусульманны берәр кеше белә торып үтерә икән, менә аңлый, ягъни үтерәм дип ниятли яки ниме, баштан ук менә үтерергә ниятли икән, аңлап эшли икән, мондый кешегә бик каты инде газап ди һәм Аллаһ Тәгаләнең ләгънәте булыр ди. Чөнки бит инде кеше ялгыш та үтерергә мөмкин, шулаймы? Яки онытылып, яки машинада барганда берәр кеше йөгереп чыга, яки анда юл фаҗигасендә, мәсәлән, машинага каршысына чыгып басып, төрле юл һәлакәте ясап, мондый ялгышлык вакытында инде бу аят кагылмый. Монысы инде Аллаһ Тәгалә тәүбә кылып гафу сораса инде ялгышлыктан киткәнне инде гафу ителә. Әмма ләкин белә торып инде, русча әйтсәк, специально эшләсә диек инде, ниятләп, бу вакытта инде шушы Аллаһның ләгънәтендә була һәм бик каты инде газап була. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям да әйтте, Бухари җыентыгында килә торган хәдисендә: "Лау анна әһлә ас-самаи ва әһлә ал-арди иштараку фи дамил муъминин лааккабахумуллаһу фин-нар" ди. Бер мөминне канын түгүдә җир һәм күк әһелләре бергә булсалар ди, һәм Аллаһ Тәгалә аларны тәмугта яндырыр ди. Әгәр дә инде берәр кеше инде җәмәгать белән җыелып карар чыгарса, менә бу кешене үтерергә кирәк дип инде Аллаһ Тәгалә һәр берсенә дә ди нәрсә ди? Тәмуг, ягъни җәһәннәм газабы әзерләде ди. Һәм шулай ук ике мусульман кешесе дә, Аллаһка иман китергән кешесе дә бер-берсенә сугыш белән чыга икән, Аллаһ Тәгалә әйтте, икесе дә җәһәннәмдә булачак ди. Мәсәлән, берсе корал тотты һәм икенчесе дә хәтта сакланам дип корал тотты икән, икесе дә ди, нәрсә ди, җәһәннәмдә була ди. Чөнки моңа дәлил булып тора, Муслим җыентыгында килә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә: "Изәлтака муслимани бисәйфиһима فقتل أحدهما صاحبه فالقاتل والمقتول في النار ди. Әгәр дә ике мөселман кешесе ди бер-берсенә кулларына кылыч тоткан хәлдә булып ди, һәм берсе икенчесен үтерсә ди, икесе дә тәмугта ди. Һәм сахабалар инде гаҗәпләнеп сорадылар, ни өчен соң үлгәне дә җәһәннәмдә ди. Үтергәне генә түгел, ә үлгәне дә җәһәннәмдә ди. Һәм Пәйгамбәребез әйтте, аларның икесе дә җәһәннәмдә ди, чөнки аларның икесе дә бер-берсен үтерергә әзер иделәр ди. Ягъни корал тоткач, инде болар икесе дә әзер бер-берсен үтерергә. Чөнки әгәр үтерергә әзер булмаса, корал тотмас иде. Тегесенә әйтер иде, менә син корал тоттың мине үтерергә, әмма ләкин мин сине үтерергә теләмим. Син мусульман кешесе, миңа мусульман кешесен үтерергә ярамый дип корал тотмый икән, инде Аллаһ Тәгалә бу вакытта бу кешене кичерә. Әмма ләкин инде ул корал ала икән инде, барыбер саклану чарасын, барыбер мин аны үтерәм дип, бу вакытта нәрсә диде? Пәйгамбәр саллаллаһу ул үз иптәшен үтерергә әзер булган иде. Шуңа күрә дә ниятләре белән дә бер-берсен үтерү булганлыктан да Аллаһ Тәгалә аларны икесен дә тәмугка кертә диде. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу шулай Муслим җыентыгында әйтә, әгәр дә мән сәллә алейна сейф фәләйсә минни ди. Әгәр дә бер кеше безнең өстебезгә кылычын чыгарып килсә ди, ул кеше бездән түгел ди. Ягъни мусульман кешесе мусульманга каршы инде корал белән беркайчан да килергә тиеш түгел. Ә бу төп нәрсә. Хәзерге көндә инде күрәбез, дин исеме белән кайбер инде үзләрен мусульман атаган кешеләр нишлиләр? Хәтта мусульманнарны да үтерәләр анда, мусульманнарны җазалыйлар. Менә бу безнең динебездән түгел. Мусульманнарны да һәм мондый кешеләрне дә инде бер хаксызга инде үтерү канун кую. Һәм бу ислам динендә катгый тыелган. Ә кем инде дин исеменнән анда кеше канын коя, кеше җанын чыгара инде, бу ислам диненә кагылмый. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи нәрсә ди? Бездән түгел диде андый кеше. Һәм шулай ук бер-береңә үтермәсәң дә кеше үтерә торган, кеше үтереп була торган коралларны юнәлтергә ярамый ислам динендә. Мәсәлән, пычак, анда балта, яки анда чүкеч, мәсәлән, ниме? Шулай кадак, мәсәлән, очлы әйберләр. Алар белән кеше үтереп була, шулаймы? Анда чүкеч белән инде башына суксаң, шулай кеше үлергә мөмкин. Кадак белән анда йөрәгенә кадасан, йөрәгенә кереп үлергә мөмкин. Пычак белән әйтеп торасы юк инде, балта белән дә әйтеп торасы юк инде. Хәтта шаярып та менә мондый кеше үтереп була торган коралларны мусульман кешесенә һәм гомумән инде кешеләргә юнәлтергә ярамый. Мондый кешегә фәрештәләрнең инде ләгънәте була. Һәм моңа дәлил булып тора инде Пәйгамбәр саллаллаһу әйтте, Баззар җыентыгында килә торган хәдистә, "Иза шәһәрәл муслиму аля ахихи силахан, фала тазалу малаикатуллаһи тал'ануху хатта яшимаху анху" ди. Әгәр дә бер мусульман үзенең дин кардәшенә кылыч белән сугарга теләсә ди, галимнәр әйтте инде монда гомуми кораллар дип кеше үтерергә яраган. Аллаһы Тәгаләнең ди фәрештәләре аңа кылычын кире куйганчы ди, ягъни шушы кешене үтерә торган коралны кире куйганчы ди, ләгънәт укырлар ди. Менә бу дәлил булып тора, хәтта шаярып та кардәшеңә корал белән юнәлтергә ярамый. Менә мин сине үтерәм дип анда үтерергә ниятең юк, әмма син шаяртасың яки куркытмакчы буласың. Бу ярамый ислам динендә. Яки инде балта тотасың да, һәм мин синең кирәгеңне бирәм дип. Менә бу катгый тыелган, шушы коралыбызны төшергәнче безгә ләгънәт булып тора фәрештәләрдән. Шуңа күрә шаярып та, ниятең булмаса да, корал күтәрергә ярамый мусульман кешесенә. Һәм гомумән инде хаксыз бернинди кешене дә үтерергә ярамый. Бу бик зур гөнаһлардан булып тора. Аллаһ субхана ва тааля Исра сүрәсенең 33 аятында әйтә: "Ва ла тактулу нафса аллати харрамаллаһу илля бил хакк". Аллаһ харам иткән җанны хаксыз үтермәгез ди. Менә бу төп дәлил булып тора. Гомумән, анда нинди генә кеше булуына карамастан, хаксызга беркайчан да кеше үтерергә ярамый. Һәм Аллаһ субхана ва тааля икенче сүрәдә әйтә: أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحيا فكأنما أحيا الناس جميعا ди. Дөреслектә ди, бер кеше ди, икенче берәүне ди үтерсә ди, бу ди бөтен кешелек дөньясын үтергән кебек булыр ди. Һәм берәр кешене үтерә алган рәвештә дә үтермичә исән килеш калдырса ди, бу бөтен кешелек дөньясын исән калдырган кебек ди, әҗер савап алыр ди. Менә монда берәр кеше белә торып кешене үтерә икән, белә торып бер нахаксызга, бер гаепсезгә диек индеме, бу вакытта бөтен кешене үтергән хәтле гөнаһ алыр ди. Менә бу нинди куркыныч, зур гөнаһның булуына дәлил булып тора. Һәм шулай ук, әгәр дә син кешене үтерә алдың икән һәм Аллаһтан куркып үтермәдең икән, син барлык дөньяда кешене инде терелткән, яшәткән кебек әҗер савап алырсың, ди Аллаһ субхану ва тааля. Һәм шулай ук бик мөһим мәсьәлә хәзер киң таралган инде, ул балалар үтерү. Элеккеге вакытта да инде гарәпләрдә шундый таралган булган, кыз балаларны үтерә торган булганнар. Кыз бала туса, аны тереләй күмә торган булганнар. Гомумән инде аны яшәтергә тырышмаганнар инде. Хәзерге көндә дә бала үтерү бар. Киң таралган. Ничек диярбез? Без аны аңлатып китербез. Әмма ләкин менә бу бала үтерү фәкыйрьлектән куркып, яки ничек ашатырмын мин аны, ничек итеп киендерермен мин аны, ничек итеп укырга кертермен, фәкыйрьлектән куркып бала үтерү шулай ук зур гөнаһлардан булып санала. Һәм Аллаһ субхана ва тааля Исра сүрәсенең 31 аятында әйтә: "Ва ла тақтулу ауладукум хашиятан имлақин нахну нарзукукум ва ияякум инна каталтухум кана хиттатан кабира" ди. Хәерчелектән яки фәкыйрьлектән куркып балаларыгызны үтермәгез ди. Аларны да, аларны да ди, һәм сезне дә ди, без ризыкландырабыз ди. Аллаһ субхана ва тааля ризыкландыра ди. Хакыйкатьтә аларны үтерү ди зур хата, зур гөнаһ булды ди. Һәм шулай Аллаһ субхана ва тааля Ән'ам сүрәсенең 151 аятында әйтә: Кул таалу атлу ма харрама раббукум алейкум ала тушрику бихи шай'a ва бил валидейни ихсана ва ла тақтулу ауладукум мин имлақин ва нахну нарзукукум ва ияхум ва ла тақрабул фавахиша ма захара минху ва ма батан ди. Пәйгамбәребезгә әйтергә куша Аллаһ Тәгалә: "Әй килегез, Раббыгыз сезгә харам иткән нәрсәләрне ди, сезгә аңлатам ди. Аллаһка бер нәрсәне дә тиңдәш кылмагыз." Ягъни үткән дәрестә алганча инде Аллаһка бер кемне дә тиңдәш тотырга, бер дәрәҗәдә куерга тиеш түгелбез. Һәм ата-анага изгелек кылыгыз ди. Һәм инде менә бүгенге темага багышланган дәлил: фәкыйрьлектән куркып ди, балаларыгызны үтермәгез ди. Сезне дә һәм аларны да без ризыкландырабыз ди. Һәм фәхиш бозык эшләрне ачык булганда, яшерен булганда да якын бармагыз ди. Менә бу ничек итеп бала үтереп була? Хәзерге көндә нәрсә киң таралды? Аборт ясату. Менә бу аборт ясатулар бөтенесе дә шушы аятка туры килә диде галимнәр. Кеше аборт ясата икән, ул шушы баланы үтергән хөкемен ала. Чөнки бүгенге көндә әти-әниләр нишлиләр? Балага уза икән, о, ничек, ничек үстерәм инде мин, нәрсә ашатам инде, нәрсә киендерәм инде дип, куркып аборт ясаталар. Менә бу аятка турыдан-туры инде алар туры килә. Ачлыктан, фәкыйрьлектән куркып, Аллаһ Тәгалә балагызны үтермәгез ди. Ә алар инде ачлыктан, фәкыйрьлектән куркып балаларын үтерәләр. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә, сезне дә ди, аларны да мин ашатам ди. Чөнки күп күп кеше уйлый, менә бу ризык табу, кәсеп итү ул бездән тора ди. Юк, без сәбәп кенә кылабыз. Нәтиҗәдә Аллаһ Тәгалә бирә. Һәм шунысы бик гаҗәеп, элеккеге вакытта Менә сез үскән заманада инде безнең әти-әниләр үскән вакытта алар бик күп иде. Шунысы гаҗәеп, ул вакытта инде ашарына да юк иде, киеме дә юк иде, анда апалар, абалар, апалардан, абыйлардан калганнарын кияләр иде балалар. Торырга зур йортлар да юк иде. Әмма ләкин алар тәвәккәл булды. 5, 6, 10-шар бала алып кайталар. Курыкмадылар, берсе дә аборт ясатмады. Ә хәзерге көндә ризыкларыбыз күп, йортларыбыз зур, әмма ләкин инде куркалар нәрсәдән? Фәкыйрьлектән, хәерчелектән. Киресенчә булырга тиеш бит. Элек куркырга тиешләр иде. Ул вакытта ашау да юк иде, кием дә юк иде, йорт та юк иде. Хәзер көндә киресенчә байлык бар, әмма ләкин нәрсә? Курку бар. Ачлыктан, фәкыйрьлектән. Ә элек әби-бабалары берсе дә куркып тормаган, тәвәккәл булганнар. Баланы да күп алып кайтканнар. Ә хәзерге вакытта нишлиләр менә бу зәгыйфьлекләре аркасында, Аллаһка тәвәккәллеге булмаган аркасында инде шушындый зур гөнаһны кыла башладылар. Һәм менә бу ризык ашату дигәннән күп кеше әйтер, бит кәсеп итәсе бар, эшен табасы бар, ничек итеп мин аны туендырам дип. Әмма ләкин бит Аллаһ Тәгалә әйтә, мин ризыкландырам ди. Чөнки без онытмаска тиешбез, кем безгә эшен бирә, кем безгә шушы кәсепне бирә. Кеше уйлый, менә кәсепне, эшне үзем табам дип, акчаны үзем табам дип. Ә сиңа шул эшеңә барып, шушы эшеңә барырга, шушы аякларны кем биргән? Шушы эшеңне тотып эшләргә кулларны кем биргән? Шушы эшеңне төзек итеп эшләр өчен аңа карарга күзне кем биргән? Һәм гомумән шушы эшне кем барлыкка китергән? Барысын да Аллаһ Тәгалә бирә. Һәм менә кайбер кеше әйтә, менә мин, мин үзем кәсеп итәм, үзем табам, барысын да үзем булдырам дип. Ә уйлап караганым бармы? Бик тырыш кешеләр кайвакытта сәфәрләргә китәләр, озак 3-4 ай буе эшлиләр, бик тырышып кәсеп итә, әмма ләкин хуҗалары нишли? Кире кайтарып җибәрә, хезмәт хакын түләми. Әмма ләкин бит син тырыштың, эшләдең, нишләп соң алайса акча алып кайтмадың? Менә кеше аңларга тиеш. Әле эшләү генә, кәсеп итү генә акчалы булдым, ризыклы булдым дигән сүз түгел. Аның әле нәтиҗәсе бар. Нәтиҗәдә Аллаһ Тәгалә сиңа хезмәт хакын бирәме, юкмы? Кеше һәрвакытта да шуны аңларга тиеш. Без кәсеп итеп кенә, без тырышып кына Әле без ризыклы була алмыйбыз. Аллаһ Тәгалә бирсә генә хәерле нәтиҗәсен без ризыклы була алабыз. Без хезмәт хакы ала алабыз. Ә кеше гел үзенә таяна. Менә мин эшлим, мин табам, мин булдырам дип. Юк, Аллаһ Тәгалә бирсә генә без булдыра алабыз. Һәм бакчада да эшләгәндә шулай бит. Бәрәңге утыртабыз, карыйбыз, чүбен, чүбен утыйбыз анда, төбенә иябез, суын сибәбез. Әмма ләкин булырга мөмкин, ахыр чиктә бәрәңге булмаска да мөмкин. Чөнки нәтиҗә Аллаһтан. Сәбәптән генә түгел. Әйе, без Аллаһка тәвәккәлләп сәбәбен кылырга тиешбез. Әмма ләкин әле сәбәптән генә бөтен нәрсә дә тормый. Нәтиҗә Аллаһ Тәгаләдән. Шуңа күрә без аңларга тиешбез, тәвәккәл кылып инде сәбәбен керешкәч, Аллаһ Тәгаләдән сорарга тиешбез. Сәбәпнең нәтиҗәсе Аллаһ Тәгаләдән булуны беркайчан да инде онытырга ярамый. Һәм Пәйгамбәр саллаллаху әйтте, аннан сорагач, иң зур гөнаһларны инде Муслим җыентында килә торган хәдис, قال رجل يا رسول الله أي ذنب أكبر عند الله قال تدعو لله ندا وهو خلقك قال ثم أي قال أن تقتل ولدك مخافة أن يطعم معك Бер кеше ди, Пәйгамбәр саллаллаху ди, сорагач ди, "Эй Расулуллаһ, кайсы гөнаһ Аллаһ каршында иң зуры?" ди. Үзеңне шушы барлыкка китергән Аллаһ Тәгаләгә тиңдәш кылу ди. Аннан соң нинди ди? Синең белән бергә ашавыңнан куркып ди, үз балаңны үтерү ди. Ягъни кеше менә минем белән ашаячак, минем ризыкны ашаячак дип, аборт ясый икән, баласын үтерә икән, менә бу инде шушы икенче урында тора торган иң зур гөнаһларның берсе. Шуңа күрә менә бу инде безнең аятлар, хәдисләр булды, кеше үтерүнең инде зур гөнаһы турында инде. Кайбер кеше әйтер, нәрсәгә без моны инде теге өйрәнәбез кеше үтерү турында, без бит инде кеше үтермибез дип, әмма ләкин киң колач киң таралган әйбер менә бу аборт мәсьәләсе, кеше үтерү белән бер дәрәҗәдә булып тора. Шуңа күрә без менә бу аборт ясатуның кеше үтерүенә тиң икәнен аңлатырга, җиткерергә тиешбез. Бигрәк тә менә балаларыбызга, оныкларыбызга менә бу куркыныч чирне инде без аларга аңлатырга тиешбез. Чөнки Алла сакласын, бу Аллаһ каршында Аллаһка тиңдәшлек кылудан кала икенче иң зур гөнаһлардан булып тора. Һәм әлхәмдүлилләһ, хәзер элеккеге шикелле инде ризыксыз, кием булмаган, йорт булмаган чор түгел. Әлхәмдүлилләһ, йортларыбыз зур, ашарга ризыгыбыз бар, киемнәр тулып Базарларда, кибетләрдә кием тулган. Әлхәмдүлилләһ, эш яраткан, эш сөйгән кешегә эше дә бар. Аллаһ Тәгалә инде ризыксыз калдырмый. Шуңа күрә инде ачлыктан, фәкыйрьлектән куркып, бала үтерүдән инде сакланырга кирәк. Һәм гомумән инде кеше канын коюдан, кеше җанын чыгарудан инде Аллаһ Тәгалә үзе имин кылсын, ялгышлык белән дә эшләүдән Аллаһ Тәгалә безне сакласын иде. Һәм гомумән Аллаһ Тәгалә тәүфик бирсен иде безгә, үз, үзе яраткан, үзе риза булган гына изге гамәлләр кылып яшәргә насыйп әйләсен иде. Субханакалла бихамдик ва ашһаду ан ла иляха илля анта ва астагфирука ва атубу илейк.